Ватанын Татарстанға 100 йыл. Легендар газетының үткәне һәм бүгінгісі бәйрәм шығарылышында. Эфирда таяныңық тастапшыру. Исәнмісіз? Бүгінгі студиябыз қонақлары әлігі легендар газетының қызметкерлері. Ең біріншіден, әлбәттә, сізіне тәбриклейбіз. Шундай зур бір ғасырлық юбилейіңіз білән сізіне әлбәттә құтлайбыз. Сізіне де, бізіне де, тамашашыларына да. Ортақ бейрәм. Ортақ бейрәм, шыннан да. Мен азам абай, ең ілік, әлбәттә, тарихтан башларға керектір. Мен негіз салушылардан. Біріншіден, егіз бик зур сан шекілі енді ол. Қазіргі ешілерге енді ол динозавр шекілі көріне тұрғандыр. 100 жылық газет бетке, ше ме? Бигерәк тә шундай тиз үзгәрә торган дөньяда яшәгән яшьләргәдер инде. Ләкин шуңкадәр тарихы булган татарга ул бик кечкенә сан менә калса. Аннан соң кешенең гомере дә менә ничә инде ул. Газет гомере бит ул кеше гомере генә түгел. Шуңа күрә езде мин күп дәйтмәс идем. Бу ташка басылган кадәр исе. Ватаным Татарстанның эш дип аталып чыккан вакытларына кадәр дә инде газеттар булган алар. Ләкин һәр заман, һәр власть, һәр хакимият үзенең газетын булдыра тырышкан. Моңа кадәр булган вакытта, йолдызлар да, таң йылдызлары да була, булганнар бит безгә кадәр. Ләкин яңа хакимият яңа газет уйлап чыгарган. Менә шуннан бирле, Аллага шөкер, әлегә тигәннәр юк. Ләкин безнең илдә бөтен әйбер үзгәреп тора бит. Менә хакимият килә, теге кызыллар килә үзгәртә, аклар килә үзгәртә дип, шуңа күрә тарткалатып ятышы инде. Газет, татарның газетасы яшәргә тиеш, олы газетасы була тиеш дип яшәргә тиеш. Нәкъ бер гасыр элек, 1918 елның 12 мартыннан «Эш» исемле астында чыга башлаган газета татар халкына яңа хакимиятның асылын аңлату өчен чыгарган законнарны шәрехләү өчен республикадагы, Россиядагы, дөньядагы хәлләрне җиткерү максатын күз алдында тота. Аннан соң менә 100 ел уза, максат үзгәрәме юкмы? Гомумән 100 ел дәвамында кыйблага туры калып буламы? Я булмаса газетада барыбер үзгәрешләр кичерә. Әлегедә баягы ул бит кыйблада үзгәрә. Заман белән бергә кыйблада үзгәрә, кызганычка каршы. Безнең илдә бигрәк тә ул. Шуңа күрә һәр заманның үзенең кыйбласы бар, һәм газетада үзгәргән. Анда язучы кешеләр дә үзгәргән, аның стиле дә үзгәргән. Монда хәзер күз алдына китереп булмыйды, ләкин беренче чыккан газеталарны алып карасагыз, анда беренче рәсем дә юк, анда беренче бизәү дә юк, анда беренче шәрехләү дә юк, анда законнар бар, анда теге халык теле белән аңлату бар, яңа хакимият нәрсә тели, нәрсә белән көрәшергә тели. Шуңа күрә заман белән бергә үзгәрә инде газета, кеше шикелле үк. Илнар, менә бүгенге көндә нинди үзгәрешләр кирәк дип исәпләп тора. Шуңа үзгәрешсез булмый, чөнки без хәтта үзебез дә кайшак иртәгә нәрсә буласын да билгеләп әйтә алмыйбыз. Әйтик, менә әле моннан 15 еллык чамасы элек кенә интернет кергән заманда бу кадәр менә бүгенгә барып җитәрбез. Халыкның бөтен мәгълүмат алу газет укуудан гына түгел, телевизор караудан гына түгел, шху, сыпыру алымына күчәр дип кем уйлаган. Хәзер әлбәттә замана белән бергә атларга кирәк. Миңа калса хәзер интернетка басым ясарга кирәк. Әлбәттә бу бик кеше тереклек мәсьәлә, чөнки бөтенләй интернетка кереп бит ул куркыныч нәрсә. Чөнки минем шундый шәхси фикерем бар, интернетны укыган кеше инде ул кире газетка әйләнеп кайтмау куркынычы. Ничек тә булса, менә шушы замана һәм классика, консерватизм турында сүз бар. Классика белән менә шушы замана мөмкинлекләрен икесен тигез дәрәҗә алып барып, шушы тормышта югалып калмау тырышлыгын күрсәтергә кирәк безгә. Традицияларды тұруға керек деп айтасың да. Әлбәттә, чөнки интернетны біз ничек кенә мақтасақ та, аның бит әле тискәре яклары да бар. Чөнки үзенә кайбер кешеләрне шүп сауаты да булып кулана, анда төрле теге тикшерелмәгән мәгълүмәт тә бик күп. Безнең бөтен кешедә мин уйламыйм, һәм ул чыны да шулай, бөтен кешедә теге дөрес яки дөрес булган мәгълүмәтне сайлап алу мөмкинлеге ия түгел, һәм аңа әзер дә түгел. Газета ничек кенә дисәк тә, ул шартлар яши, без мәгълүматны әлбәттә объективлык бик бәхәсле мәсьәлә, әмма барыбер чагыштырмача тикшермә мәгълүмәт азрак чыга һәм газета уку менән калса ышанычлырак. Гаделбер бабай, менә сез әлеге газетада иң күп эшләүчеләрдән, шулай бит иң узак эшләүчеләрдән. Менә сез шушы дәвердә нинди үзгәрешләрне үзегез сизәсез? Кайсы вакытта тизрәк замана үзгәрә башлады? Я булмаса ул һәр вакытта үзгәреп тора идеме? Менә сез әйткәнчә, мин шуннан да иң күп узак стажлы журналист инде. Һәм шуның белән горурланам. Менә биредәге хезмәттәшләремә дә, эштә калган иптәшләргә дә, хезмәттәшләремә шулай горурланырга насыйп булсын дип әйтәм. Әгәр исәп килгәндә, электаның шул халыкка хезмәт итү, хакимият белән халыкның бердәмлеге булу, ул үзара элемтәләрне урнаштыру мәсьәләсе күтәрелгән бит инде. Шундый бурыч куелган булган. Һәм шушы бурыч, хәзер дә шушы бурыч безнең хакимият белән үзара да халык арасында арадашы сыман инде без. Мы шушы бурычны үтәбез. Шуның өчен мин әлләни аерма сизмим. Элекеге газеталардан да, хәзерге газеталарда безнең халыкка хезмәт итү,
бірінші бұрышымыз, әм шыл бұрыш қолды да кебек. 50 ел, мұна, бір кәжетті тіл өзгәрәмі, мұна... Мұна, оларына келгенде бұршылу бар, бұршылу бар. Қазіргі заманда мен енді шақты кәзетлер алам, енді шақсы кәзетлер бек көп, әйдебетінде хүкімет кәзетлер де бек көп. Әмі мұна шақсы кәзетлеріні қорай башылағаш, тіл бүтінде екенші. Мен тіге нетіп әйтмейм, оңламаған жерлерімді бар, оңламаған сөйлерімді бар. Неге керек екен мұндай тіл деп шулақыда бұшылып қоясын. Тіл мәселесінде мұна шуарлық кетті бек нық. Ол бекерек те шақсы кәзетлері қоғыла. Біздікілер, мәселен, енді біз иесі болсын, қабәрі болсын, иесін кісеклері болсын деп, шолай жан атып еліп тұрған журналистлар, біздің корректорларымызда шынды ек мінесебетті, әм бізге тойпыларға еш мүмкіндік ек. Мемітінде көптенгі журналист боларақ бізге уақыт-уақыт журналистлер келеді, жазушылар келеді. Мәселен, мен әлі бек Ғамарау Башировның редакция көп келгенін қатырлайым. Гел келіп келіп бізге оңнатадыр. Бұл сөзді нешік қолланырға, қойда қолланырға, нешік қолланырға, нәрсені оңната ол. Мәселен, соғымшы деген сөзгіне біз, Ғамарау бір заман соғымшы деген сөзіне бек қоллана башылаған едік. Ғамарау бізге келіп айтты, соғымшы бүтінлі екінші маңынады. Ол сыйыр соғымшы боларға мүмкін, сыйыр қараушы боларға мүмкін деп. Мына шынды язушылар бі көп келедір. Шылардан үйренедірек біз. Әдегізелі бір видеозма қорабыз, ғанар дауам етір біз. Vatanım Tataristan gazetesini 100. yıl yübileyi bilen kutlayayım, onguşlar dileyim. Şimdi gazeteler Tatar halkına, bütün dünyadaki Tatarlara gerek. Tatar dilini saklamak için, Tatar edebiyatının üstüne için. Şuna göre özlerine şaptırılarında, işlerinde bir kup onguşlar dileyim. Әлбетті, мұна бек көп ұқушылар тілейлер, ұқушылар болмаса, гәжетті болмай бет. Тиражыны артыру ол сіздің гәжетінің түгіл бүтін гәжетлеріне, бүтін дүниада әлбетті зор проблема. Неше кәлігі проблемыны қалитесі мұна салып? Бұл да бірген әкетіме, тиражыны артыру, тиражыны сақлап қалу деп сәрсәк, бүгін кінде ол дұрысырек болды. Хатта шулай. Мен яңғыраған видеофильмға да әзірек мақыртмақшы болам. Бұл біздің үшін жеткіші түгіл, Түркияде ешесе де, өзі біздің редакция әқіл деп саны дірек, біз мәрхум Алсу Хасанованың тұрмыш іптәші, ерейді ол. Шыңа көре, ол біздің яқын етіп құтлағандыр. Анды құтлаулар бүгін көп яңғыры, көп келе, құтлаушылар көп. Шыңнан да ол біздің ғана газеті түгіл, бей татарының газетісі, ұлы газетісі. Тиражыны Елнар білен келешем, шыңнан да арттыру. Мәрхум Исмағыл Шарафиев, Татарстан елшілерінің ілікі баш мұхәрері айтатыған еді. Мыңназым, газеті оқушы кеммеді де артмады да ол деп. Татар түгі, мен шолай деп оқыды, һәм шолай деп барашақ ол деп. Әмі ләкен ол уақланды, шынки Рәмиев, ялғышмасам, 25-ші елда өзінің матбуғат тарихы торында китабында язып қалдырған. Татар дүниясында бір барлыққа келген сайын, абонашылар бөлінерге мәжбүр деп. Шынки шынан да ол бетінде қоғадан алын алмай оқушы. Ол мен шу бұғанысы тегінде көше, мұнда көше, шынасын мұнсын алып қары яңа, теге, балашаға яңа ойыншыққа қызыққан шекілі. Теге, сыны көп қарай, мұнсыны көп қарай. Шына тиражы бөлінеші әгәлі, бөлінеші әшінке бизнес проектлар артты, өзігіз көріп тұрасыз. Газеті бет ол теге әлік болған іш газеті, Яшленінші, Татарстан яшылары, хәм социалист Татарстан. Бүгін бет алайғаны түгіл. Шыңа көре тираж, ләкен тираж яңыршасында бұлғаты еш контенті өйтәрізінде, біз яңа сөзілап топта іштәлігі бұлғаты еш. Әгерде іштәлігі болмай екен, газет әгерде кішіге керекілі тұрмыш етерге ердәм етерге тұрған газеті болмай екен, анды газеттер ол яшы ешеклерді өлі ешеклер. 100 елгі қадар ешеуші ғайыз болмайшақ. Оқушылар тұрында сілерші келі. Бүгінгі күннің оқушысын тасырлағыз әлімді. Біздің бүгін әлі сілершмеген кішілерді бар бет. Жылайық бүгін бірінші ширатта газет ортында қолып, езілері бет таныш болман кішілерді де берді көрелер. Шыңа көре, қаймәгізге де сұраулар, мұны неші көз алдына кетіресісіз? Кім үшін елзасыз? Мені жиңілі тұрда сияштық бітәлі. Жиңілі үйінің мысалларын ғиліне бік көп кетірі ала. Хәм эстрадыда, хәм әдебиетті, хәм башқа әлкелерді. Мені жиңілі үй дегеннен біз бояққа да, түгияққа да фикірін әйтірге беребісіз. Мені ағы ұқушылар нендей дейсіз? Ұқушылар алар дегесінде бұсында іштірге тілі, хәм өзінің фикірін формулаштыра. Шоға көре, мені шолай, екесінің де фикерін алып, біз қошының фикерін формалаштырға дейіш деп ойлы мені мен.
А мне, что укушила или не пойца, казах бы ты не язган вакта, а барбар мне телевидение, да, без шла я к тому, что шли бы зима, кузаллар какие-то, сознаешь, кузаллы сос, на кем еще шли сос? Укуша без нам хазар бик актив бит, у интернета на бирге яза, хам без нам башка газеталардан зур айрмавз бар, бизде хатлар берете медени, өлгене иң көп кабул ителетран редакция, без нам укуша белән әле аралашу алай, эзелмеген. Хам, если для меня без бр жингл кеше влен им има без жингл дебете взинде. Интервью шарабы зикен, без я шунда ухват киле. Мене не шепсе занга фикер бирде, урун бирде гез. Мене ано микрофон алсагыз, ул икинчи реттенде ишетилмей. Шунан сан ана каршы мене икинчиси шығыш ясы. Бізде аралашу бара деп ойлаймын. А шундай. Хотлар белән бер реттен социаль эшләрдә дә без эш алып барабыз. Һәм менә әйтәсе килә социаль эшләрдә дә безгә бик күп җавап килә. Теге яки бу материал басылганнан соң менә ике яклы фикер дә ишетелә. Менә мин кайта уас хәзер шуннан да дер инде шулай бит күбесенчә. Ну, алай дип әйтә булмый. Әлбәттә интернетта инде күбрәк яшьләр һәм урта яшьләр утырса, хат аша урта яшьләр һәм ул яшьләр җавап бирә. Шуңа күрә Шуанга, сіз айтасыз, кімді көз алдына кетіресіз дегенде, шынлапта интернет бізге ол кішіні хатта шынлапта көз алдына тігі психолог болар қанаты көз, шынлап көз алдына көтерге мүмкінлік берейді, фотолары фәлендері бар бейді. Шуан көрі бұл сұрапның жауабы ашық. Ватаным Татарстанның өткені бүгінгісі хәм келешегі тұрындағы сілешу, бізіне рекламадан соң давам етеріміз, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңы ғасыр каналында тоялы нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан біз енді ғазір бөлік үшенлігі тұрында да, бөліклер үшенлігі тұрында да сілеше башладық. Енді оқушылар тұрында сілеше башладық, тираж тұрында сілеше башладық. Міне, көбірек оқушыларына желіп ету үші нендей проектлар шлесіз, нендей акциялар ұздырасыз. Қазір бет көп күні газет журналлар шушынды зұр жауаплықтында өз үстіне ала, Сәрия ханым. Мынан 11 йыл элек менә Ватаным Татарстан газетасына эшкә килгән елларым мәктәпләрне кыскартуга бәйле иде. 11 йыллык мәктәпләр 9 йыллыкка калды. 9 йыллыклар инде башлангычка, бер заман инде башлангыч мәктәпләрне бетерә башладылар. Әле онсына кине иде кул вакытта шулай бит. Без инде менә шул вакытта газетабыз авыл мәктәплеме дигән проект эшләп, бүтән республиканың инде яртысыннан күп районнарга йөреп, мәктәпләрнең хәлен, язмышларын белештек. Әлбәттә инде монда төрле проблемалар бар иде. Юллар начар, санпин, анда стандартлар, бөтен инде белем автобуслар җитмәй. Менә бу вакытта без инде язмаларны язып, бик күп кенә мәктәпләргә автобуслар белән тәэмин итәргә ярдәм иттек. Юллар төзүдә да безнең көч булды дип әйтәсез килә. Бу чыннан да зур миссия кебек шулай бит, чөнки Ватан Татарстан һәр вакытта дәрәҗәсе бар, исеме бар. Нинди зур эшләр. Мен белән әйттек бит инде, Абдурагаш әйтте. Халық белән хакимият арасында. Шуннан да без әйтәләр кайбер вакытта хакимият органы буларак сез менә аннан узалмыйсыз дип. Җәмәгать, без бит шуның өчен куйган алар белән бер дәрәҗә узар өчен турында сүз бармый. Без алар белән бер дәрәҗәдә сөйләшер өчен. Чөнки бер дәрәҗәдә сөйләшер өчен ул проблеманы аңларга кирәк. Аны җитәкчеләргә җиткерергә, һәм җитәкчеләр нәрсә уйлаганнар, һәм нәрсә эшләгәннәр, нәрсә ясый күрсәтте бит әле. Ул оптимизацияләү, нәрсә китерде мәктәпләрне. Хәзер шул оптимизацияләү, мәсәлән, музейлар буенча барырга җыйналар, башларга җыйналар. Бу нәрсә китерә дигән сорауга без җавап без табырга тиеш. Әгәр дә без ләббәйкә дип утырабыз икән, ләкин күрмәмешкә салышабыз икән, гәрәй хакимият үзенекен белә торгандар, үз эшен беләбез дип булмаячак. Шуңа күрә бәйләүчә дип газета булырга тиеш ул. Хакимият газетасы ул, халык газетасы ул. Теләсәң, кайсы яктан карыйсың бит инде. Ләкин ул күтәреп чыгышы була тиеш. Мин азам менә үзегез шушы сорауга барып җитегез. Газетаның шикләре бармы? Менә ярый, ярам, әхлак нормалары бар бер шулай укучылар да бит үзләре шу шикләрне билгели. Әз генә алар һәр нәрсәгә үзләренең фикрен карашын әйтеп барадыр. Мин шик юк дисәм, хаклыкка туры килмәячәк. Чөнки шик бар бит инде. Менә татарның дине. Шиксез бер нәрсә дә юк. Шиксез бер нәрсә дә юк. Шикләрегез файда. Кешенең тәрбиясе белән билгеләнә ул шик, әйме? Стен кушугына түгел бит. Үзенең кеше ярый-ярамыйсы бар, һәркемнең үзенең, иратның ярый-ярамыйсы бар, хатын-кызның ярый-ярамыйсы бар. Ләкин ярый-ярамый, Венера, ул синең
башыңа бейләнген. Әгәр дә син үзең кеше белән бер дәрәҗәдә сөйләшерлек дәрәҗәдә икәнсең, син проблеманы аңлыйсың, һәм син аңа ышанасың икән, син аңа ышандыра аласың икән, журналист бул ышандыручы, башта үзе ышанучы, һәм аннан соң гына ышандыручы. Шушыны, әгәр дә шул миссияне үтәй аласың икән, синең сүзеңә колак салалар. Әгәр дә син ярар дип, теге истән кушканларга болай итеп утырасың икән, инде армиядәге шикелле, әлбәттә кушачаклар сиңа, аннан соң сине куркытачаклар, чөнки курыккан кешене куркытып була. Мин шулай дип саныйм үзен. Гүлнәр ханым, безнең бит инде бүгенге көндә блогерлар бар. Хәзер бүтән кеше үзен журналист дип интернетта яза шулай бит. Менә алар белән, алар бит сез үзегезгә аларны конкурент дип исәплисезме? Һәм сезгә ничектер үзгәрергә кирәк менә шушы шартларда. Нәрсәләрдер аласызмы алардан үзегезгә? Ну, бер генә журналистның да Ватан Татарстанның кымыл башканымы интернетта чыгыш ясаган бер кемдә тәмәбет. Менә син үзең ышанасың икән бер темага. Синең әгәр дә материалыңа җимезе башлыйсың икән, тотасың да язып куясың, аның бер нәрсәсе юк. Менә сез шик дип әйттегез бит әле. Ул шик синең ышануыңның дәрәҗәсенә бәйле. Шик дигәндә бер генә фикер әйтәм әле. Безнең материалларда бер кайчан да имеш-мимешкә, гайбәткә корылган материал булмый. Ул бу бит үзенчә шик. Җавап бирә торган таным өчен. Ул җаваплык дигән әйбер бар журналистикада. Һәм гомумән алганда гәҗиттә бит инде ул элеккедән килгән шундый караш бар, гәҗиттә язылган икән дөрес дигән сүз. Шулай бит инде имеш-мимешне гәҗит яза алмый. Татар ташка басырганга ишарынга өйрәнгән дөрес дөрес. Шулай, интернетта анда теләсә нәрсә язалар, һәм бәлки күбрәк чәй. Бер кем җавап бирми бер нәрсә өчен дә. Юк, монда интернеттәге гунаһ әйбер дип кенә тәкъдим итмик әле, чөнки интернет икенче яктан ул безнең без конкурент булырга. Әйе, без конкурент булырга һәм безгә тизрәк кешеләргә һәм безгә алданрак күрергә, тәге ярагарак күрергә мәҗбүр итә, чөнки мин монда хәзер сәлам әйтергә мәҗбүр булган безнең хөрмәтле почта хезмәтенә. Кайнар сәлам, чөнки менә сер түгел бит инде, хәзер бездә мин үзем почта хат ташучы малае, шуңа күрә бу чаракта мин бастырып әйтә алам. Мин почтаның элек ничек таралганын, авылларга күпме газет килгәнен беләм. Ә хәзер мин беләм, почта авылларда күп чаракта дип әйтергә кирәк, атнага бер тарала. Һәм без язган әйберның инде ул кыйммәте югала, аннан соң инде фәлән актуальлеге булмаса да менә ул информация юкка чыга. Шуңа күрә менә безгә шул ягында кайгыртырга кирәк. Һәм без менә шибездә газета мәсәлән әлегә кадәр 10 ел дәвамында ишетми калмагыз дигән безнең махсус колонка бар иде. Без анда дөньяда, Татарстанда һәм Россиядә булган вакыйгаларны дайджест рәвешендә кыскартып бирәдек. Хәзер мөмкин түгел, чөнки безнең почта ташы чапаны киләсе елга итеп бирә дә, аның актуальлыгы сез әйтмешә югала. Хәзер без аны инде икенче рәвешендә, менә сез әйтмешли, блогер рәвешендәрәк, тиз генә искермәсен, иртәгә дә актуаль булып калсын, иртәгә дә бу проблема көн кадагында торсын дигән рәвештә язарга мәҗбүрбез, әмма почта хезмәткәрләренә тагын бер тапкыр кайнар сәлам. Ләкин хәзер монда шуннан да тамбер эрсә килеп чабыта. Без менә IT технологияләр дип хәзер име заманча тизлек дип турында сөйләшәбез. Ә үзебез гап гади үзең әйтәсең мисәл, әбиләр әниләр заманында көн сайын ташыган почта бүген. Икенче көн итмән газет өчен әбиләрнең рәнҗи дип килеп җитә. Инде технологияләр турында сүз алып барган ки, шуңа күрә безне миңа калсан тизрәк үтерәселәр килә матбугатны. Менә ул сезгә теге приговор ясалган, сезнең инде вакытыгыз санаулы, сүзең айна беләсең, инде радио балка килгәннән бирле безгә шул язмышны юрыйлар, бетәсез, бетәсез дип. Ләкин бу юрау гына миңа калса. Әнишә 4 мәртәбә без түлибез икән почта хезмәткәрләренә, акча түлибез икән, укучының акчасын түлибез икән. Ни өчен 4 мәртәбә килеп җиткермәскә тиеш ул? Һичшиксез бүген без аларга сәлам юллап, аларның да шулай актив эшләвен теләп калабыз, чөнки алар актив эшләмәсәләр, нәтиҗәсе юк эшчәнлекнең. Әйдә, гүзәл тагын бер видеосына карабыз, гәнәр дәвам итербез. Ватан Татарстан газетасының 100 еллык юбилее уңаеннан 100 подписка акциясы башлап җибәрдек. Акциядә ата-аналар, укучылар бик теләп катнаштылар. Газета 100 укучының гаиләсенә якын дус, киңәшче, сердәшче булып килә. Алай гына түгел, газетаны алдырган хәл укучы яңадан 3 кешегә газетаны рекламалый, яңадан 3 гаиләгә газетаны укырга тәкъдим итә. Шушы олуг юбилеегыз белән кайнар котлыйбыз. Иҗат шишмәгез һич кайчан саетмасын. Газета тарихы, ил тарихы ул, милләт тарихы ул. Газетаның ел язмасына матур сәхифәләр, бай истәлекләр генә язылсын. Барыгызга да күңел күтәренкелеге, иҗат дәрте, зур уңышлар телибез. Рәхмәт, дәрвишләр бистәсендәге Зөһрә ханым ул безнең, чыннан да, безнең хезмәткәрбез шикелле. Ул безгә юбилеебызга 11-нче гимназия дәрвишләр бистәсендәге, чыннан да, менә
Әлбетте ол тіге архаизм деп қорасалар, шып қала. Міне, ез балаға қазанда ұқушы, татар балаларына яздырған ма бітәлі. Ана бітәлі яздырып ма түгіл, ұқырлық дәрежеде етерек керек, қызық сындыра білерек керек. Шуна көре, мен ватаным Татарстан деп кенет мейм. Татарстан ешілері болсын, башқа ғайсылар болсын, жәмеғат, кішіні ұқырға еретірге керек. Кішіні біз аны барымыздың да ілшік керек етейші. Ұқытушы мол, ол жетекші мол, тіге яке ешманың жетекшісі мол, біз барымызды ябышуға тейші. Бұл біздің барымызды тарихы бұзатымыз. Әнерсе қызықсың бүгінгі ұқушыға, темылар өзгері ме, бәлке әлік шушы қызықсындырған, бүгін көбірек шушы мәселі қызықсындыра деп, ендір сұрашты ұрылар өткересіз ме, ғумен алғанда өзіңіздің тәжірибеден шығып? Хәмегезгә дә сорау әле. Беләсез менә нәрсә, мин күп сөйлим инде, ләкин башкалар да кушылырлар, яки мин каршы төшерләр дип уйлыйм. Беләсезме, газета ул кешегә яшәргә ярдәм итәргә тиеш. Ул кызыны кызыктырырга гына тиеш түгел, ушакка торырга тиеш түгел, Венера. Бер генә кешегә ярдәмең тисә дә, син рәхәтләнеп күңелең рәхәтлек аласың. Менә без тиктыгыннан башламады бу таны хәйрия концертында. Бар әлбәттә матур яшәүчеләр, рәхәт яшәүчеләр, акчалы яшәүчеләр, ләкин бар бер тиенне дә санап яшәүче кешеләр. Аларга Аллаһ Таала тагын әле тагын сынау да җибәрсә, шир рәвешендә, каян алырга тиешләр, кемгә барып җыгылырга тиешләр, редакциягә килеп җыгылалар. Шәхси газетага барып җыгылмыйлар, дәүләт газетасына яки дәүләт оешмасына барып җыйналар. Шуңа күрә без 9-сын, 8-нче һәм 9-нчы концертларны үткәрергә җыйнабыз бүген. Әлбәттә ул теге панацея түгелдер инде, ләкин безгә рәхмәт әйтеп әйтәләр икән, менә шушы кешеләребез. Һәм без бер генә кешегә ярдәм итәбез икән, кабатласам булса да әйтим. Бу инде элеш дигән сүз. Бу чыннан да зур эш. Видеоязманы карап узыйк, шулай ук шушы хәйрия концертлар тыңланар дәвам итербез. Кызыбыз туганда җәрәхәт алды. Хастаханәләрдә йөри торгач, аңа ДЦП диагнозы куйдылар. Редакцияга шалтыратып, белешкәч, мин Назимабы очрашуга чакырды. Рәхмәтләр тышын аңа. Ул ачып каршы алып, юатып, безне газетаның хөрмәтле журналисты Гөлгенеш Шигапова янына җибәрде. Озак вакыт үтмәде, газета аша ярдәм итүчеләр дә табылды. Ватан Татарстан газетасы редакциясына аның баш редакторы Миназим Мәвлитовичка һәм шәхсән журналистка Гөлгенеш Шигаповага мин бик рәхмәтлемен. Алар миңа чистада төгіскен, бүгінгі секенде Мәскеуде ішлейчі ішмекер Анатолий Иванович Козловны тауып дейділер. Хиамол Дьявола үчін керек болған Оқжаны көчірді. Сіздің барығызны да матур юбилейгіз білен тәбірек етен. Гүлгенә турында шулай айтып киттеләр, аны тапшыруга да еш килгәне бар. Гүлгенә Шихапова, менә ничек бу кешеләрне ничек табасыз? Алар бит шундый күп. Кайсыгызның кулы җылы дигән рубрика безнең күптән бар инде газетада. Һәм Гөлгенәнең тырышлыгы белән бара күп ишаракта, чөнки һәркемнең үзенең юнәлеше бар бит инде. Һәм ул Мәскәүдә бүләккә дә лайык булды. Без бүләк өчен дип әйтүем түгел, күрделәр дип әйтмәкче булам. Чөнки һәркем үз өчен генә, һәркем үзенең язмышын гына кайгыртып яшәгән тирсәк белән тирткә яшәгән заманда, менә кешегә ярдәм итү ул ничек тиртеге шулай архаизм булып күренә. Ләкин сыйфатлы матбугат мунсыз яши алмый. Аның укучысын кайгырту бит инде. Укучы, әлбәттә әйтәм, кешене җыярга була тиражына. Киемен салып ташладың, яки берәр нәрсә шаккатырдың, кеше ах итте. Икенче көнне сиңа гаҗәпләнде, аннан соң гафу үтенде. Төрлечә җыярга була. Ләкин газета ул ярдәм итәргә тиеш. Махсус проектларны шуңа күрә һавадан улап чыгармыйбыз. Кеше килә, җылап килә дә, ничек ярдәм итәргә бу кешегә? Хөкүмәткә барып булмый. Кешегә кешедән акча сорап булмый. Без аның турында сөйли алабыз. Әлбәттә, иң мөһиме алар дәвамлы булсын инде. Без районнарда бик күп булабыз. Очрашулар үткәрәләр. Шул вакытта менә шушы ук өлкән кешеләр белән әттән аның баласы, шагасы шунда туганнары, балалар да Ватан Татарстан газетасын ничек тә укырга азапланып шунда ул теләп алмаса инде күршесе биреп торган очраклар да бар. Минемчә газетаның киләчәге бар. Киләчәккә 10 елдан әйтик, 20 елдан, хәтта 5 елдан, хәзер 10 ел түгел, 5 елда зур бит инде вакыт. Ничек күрәсең әле? 5 елдан соң мен үміттеніп қарайым, әмі әлбетті форматқа айтам етмін, 10 елдағына біз 15 елді әлік әлі бұқадар интернет кірді деп ойламадық. Әлбетті шушы, мен көбірек көрем интернет форматта көбірек ішенесін. Енді біз бұйыл юбилей болғаш, мен мәселеге зұрақ итибар берге жинамыз. Хам, анда біздің ішлі бітірмеген ішлеріміз бек хесап.
Мин нашел интернет на яхшеян файдана, тогда кингрек кубрек атламга жить турнах ялан нашел это курем. Назвал бы мне интернет турнда хазир кубрек сияшлер битинде. Куркат мима, нашуша, бухмен интернет хагна куше, ле ана куркра кирек мима. Куркат майол, лекин. Газета битмас. Мне тагун бринерсесе бар. Мне куптен тугуне калаума крде, бу университет олимпиада, анасынап калатылар робот, хабар яза, журналист орна хабар яза. Анын тизлигин албетте илгирип болмой, журналист ушул дарежеде мен бирден ана шул сандарына мисалы жиңди, шул сандарын коюп болсоң тизгине кыскагана хабар бирди. Килишем, мунун менен ярышып, бул хам ярышырга керек мидир деди бөлүм. Лекин жамаат ул аналитика жасай алмайшак. Ул өзүнүн хислерин билдирип, хис барып керек болушат бизге. Биз бит робот түгүл. Албетте балким теги тагын нечедер жылдан соң бизге бизге укук талап этти. Башыбызда чип болушат, бизге команда гана бирешекler, биз керек ирге барабыз, керек нерсени иштейбиз деп. Ну, а секинчи мәселе, мен андай фантастика аузым шалып бүтмейм. Әлбәттә, бүген Ватаным Татарстан газетасының біз бүген нәршінді кішкене составта жиылышты, қандашләушілер әлі біздің байтақ, оларны да, сізні де тағын бір қат зор ұлық юбилейіңіз білен қытлап. Сау болашабыз, газетлар оқығыз. Исән сау болағыз.